Сәлам дустым, әгәр син безнең ВКонтакте төркеменә язылган булсаң, син бу синең исемен танырга тиешсең. Габбас турында кызык фактлар. Беренче факт. Габбас 2014 елның август айында туа һәм аңа хәзер 2 яшь. Икенче факт. Габбасның әнисе британ псие. Шуңа күрә ул бераз британ псиенә охшап тора. Өченче факт. Безнең псиебез 800 чакрым машинада үтте. Ул Башкортстанның Бәләбәй шәһәренә барып, анда ярты ел яшәп, кире Казанга кайтты. Шундый кыска видеоны караганыгыз өчен зур рәхмәт һәм Сезгә яратабыз.